Псих-отричник теориясы. Минем фикеремчә, татар халкы псих-отричник. Менә мин кичкенә вакытта нәрсәгәдер нервланып, шулай психланып китеп барсам, көкрәеп миңа әйтәләр иде. Псих-отричник дип. Мин уйлыйдым, нәрсә дигән сүз икән бу дип. Психын аңлыйм инде, отричник нәрсә. Ана соң үскәч аңладым инде, бу психиатричный дигән сүз икән. Менә шул хөрмәткә мин бу теорияне псих-отричник теориясы дип атадым. Менә татар халкы да псих-отричник. Менә тикмәгә генә түгел бит инде, безнең гербыбызга барысы ясалган. Ә ул мәче сыманнар семьялыгыннан. Ә мәче ул менә шундый психиатричный хайван, психиатричный. Аның эздән генә дә менә теге нервысы кузгала, эздән генә дә ул катышланып китә дә шалт тормый да төшерә. Шын псиләр инде. Һәм бераздан соң ул теге ялагайланып йөри башлый, теге дуслашырга теләп. Әмма инде эшләнгән булырга мөмкин. Менә татар халкы да җитди итеп әйткәндә кызу канлы һәм татарның теге күп нәрсәләргәдер ирешә алмавы менә шушы кызу канлылыкка да бәйле. Чөнки кызу канлы вакытта кеше карарларны дөрес кабул итми, теге ашыгыч рәвештә карарлар кабул итә, соңгы сүзен әйтеп бетерә, үпкәләшеп бетә, шуның аркасында нәрсәгәдер ирешә алмыйча кала. Мәсәлән, татарның начар сыйфатлары турында сүз барганда, без һәр вакытта да хөсетлекне, көнчелекне исәпкә алабыз инде. Менә татар кешесе бер-берсенә юл куймый дип әйтәбез инде, бер-берсен артка өстери дип әйтәбез. Әмма менә мәсәлән, минем фикеремчә, бу дөрестән дә шулай. Әмма күп очракларны анализлап карасаң, шундый нәтиҗәгә килергә була. Татар кешесе бер-берсенә юл куймый, бер-берсен яратмый, хөсетлектән түгел, ә менә шушы кызу канлылыктан. Чөнки алар менә ничектер очрашканнар, сөйләшеп киткәннәр, бер-берсенә тәнкыйть сүзләреме әйтешкәннәр дә, талашып беткәннәр, үпкәләшкәннәр, соңгы сүзләрне әйтеп бетергәннәр, кызу канлы булып һәм теге бер-берсе белән аралашмыйча яшиләр. Мәсәлән, бер шәһәрдә ни өчен теге мәчет салынмый, берничә татар җәмгыяте үзара талаша дип мин анализлап караган идем. Менә төп сәбәбе шушы ничектер кешеләрнең талашып китүе булып чыкты. Мин шулай дип аңладым. Бер-берсе белән ничектер уртак тел тапмаганнар, талашып беткәннәр һәм бер-берсе белән аралашмыйча яшиләр, мәчет салынмаган. Ягъни татар кешесе зыян күргән менә шушы кызу канлылыктан. Мин бу очракта хөсетлек булгандыр дип уйламадым. Менә кызу канлылык сәбәпче булгандыр дип уйладым. Әгәр дә без теге алга таба үсеш турында стратегия, татарның стратегиясе турында уйлыйбыз икән, татар кешеләре бөтенесе дә истә тотырга тиеш. Без психотричниклар, псих кешеләр, бөтенебез дә кызу канлы, тиз генә карарлар кабул итәбез, ашыгыч рәвештә бер-беребезне үпкәләтеп бетерәбез, безнең тәнкыйть ул ниндидер хурлауга әйләнеп кала. Шул сәбәпле без ирешә алмыйбыз. Моның бу булмасын өчен нишләргә кирәк? Менә моның бер кагыйдәсе бар дип уйлыйм инде мин үзем. Әгәр дә кеше нервланган чакта, кызу канлы вакытта бер-береңә сүз әйтмичә тукталып калырга кирәк. Бераз вакыттан соң аралашып китсәң, син бу теге проблеманың юк нәрсә икәнен дә кайвакыт күреп каласың. Бу һич кенә дә теге тимерне кызуында сукмаска өнди дип уйлый күрмәгез. Бу бөтенләй башка очрак. Билгеле тимерне кызуында сугырга кирәк. Шулай ук теге батыр булмаска өнди, сүзен әйтмәскә өнди дип тә уйлый күрмәгез. Батырлык һәм кызу канлылык алар икесе ике сыйфат. Сүз бара бер-береңне үпкәләтмәү һәм аяк акыл белән эш итү турында. Кызу канлы вакытта кеше аяк акыл белән эш итми. Мәсәлән, бер мисал китерер идем, Прус армиясендә шундый кагыйдә булган ди. Пруссия армиясе ул бит инде Европадагы иң көчле армияләрнең берсе саналган. Прусская выучка дигән сүз дә булган, чөнки андагы теге дисциплина югары булган. Менә шунда солдатны кемдер үпкәләтсә, кимсетсә, әйтик анда иптәше дип әйтим мин, шунда командирларымы, ул жалобаны бирергә тиеш булган бер көннән соң гына. Ягъни ул яклап торырга тиеш солдат. Шушы үзен кимсеткән уй белән. Яклап торгач, бер көн узгач, ул инде уйлый ала. Туктале, мин үзем гаепле бугай. Туктале, миннән бит инде гафу үтенделәр. Тукта, бу проблема алай зур түгел бугай. Шундый фикерләр аның башына килә, ул уйлый да һәм бу жалобаны бирмичә калырга да мөмкин. Уздырып җибәрә. Конфликт теге узып китә дип әйтим инде. Инде кызу канлы баштан ул жалоба бирсә, ул әллә нәрсәләр әйтеп бетерергә мөмкин. Инде ул чынлап та бер көн узгачтан бу жалобаны бирә икән, димәк инде бу проблема чынлап та бар дигән сүз. Ул проблема юк түгел. Менә мин дә шуңа өндәр идем татар халкына. Кызу чакта, ничектер теге конфликт чыгарга мөмкин вакытта
Бер-береңә эндәшмичә торсаң яхшырак. Үткәреп җибәрергә, аннан соң сөйләшергә кирәк. Татар кешесе һәрберсе дә исендә тотарга тиеш. Без психоатричникрак халык, кызу канлы халык. Шуңа күрә кызу канлы вакытта бер-береңә дәшми торсаң, безнең теге үзара дус булу мөмкинлеге күпкә арта дип саныйм мин. Бу теге кеше халыкның бу сыйфатын теге бетереп булмый, әмма без бөтенебез дә башыбызда бер-беребезнең шушындай кызу канлы икәнлеген белеп эш йөртсәк, безнең теге стратегиябыз, безнең киләчәгебез ул икенчерәк булыр иде дип саныйм мин. Һәм күп конфликтлар татарлар арасында булмыйча калыр иде. Менә шуңа күрә кызу канлы булмыйк, бераз сабыррак булыйк, бер-беребезгә карата игътибарлырак булыйк, ихтирамлырак булыйк. Бу психоатричник теориясе булды.